Дөрләп янган ут һәм кап-кара төтен. Бу кадрлар бүген көндезге 10-нар тирәсендә социаль челтәрләрдә таралды. Янгын шәһәр үзәгендәге Спартак урамының 35-нче йортында килеп чыга. Ут 2-нче каттагы коммуналь фатирга капкан. Янгын сөндерүчеләр соңрак әлеге бүлмәдә 52 яшьлек ир-ат гәүдәсен табып ала. Шушы катта яшәүче 7 кеше коткаручылар килгәнче үзләре чыгып өлгерә. Алар арасында бер бала да бар. Хәзер гадәттән тыш хәлнең сәбәпләрен ачыклыйлар. Кемнәрдер бүлмәдә янгын чыкканды, икенчеләре шартлау булырга мөмкин дип фаразлый. Биредә яшәүчеләрнең күбесе шартлау тавышын ишетмәгән, кара төтен генә күренде диләр. Алар ашыгыч рәвештә урамга йөгереп чыгалар. Янгын чыккан фатирда бер ир-ат белән хатыны яшәгән. Фаҗига вакытында хатын-кыз эштә була. Төтен чыкты анда. Мин тигәндә патидан. Шумитан бу ничек нәрсә икән дип чыгып карасам, анда шул нем җана. Шартлау тавышын ишетмәдем. Выключился интернет, свет. Кинәт кенә компьютерда интернет сүнде, өйдә ут бетте, шуннан соң тәрәзәгә карадым. Кешеләр җыелышканын күрдем. Бернинди шартлау тавышы да ишетелмәде. Йортта яшәүчеләр сүзенә караганда, газ җиһазларын бер ай элек кенә тикшергәннәр, бар да тәртиптә булган. Может, анда от пламя телевизор там взорвался, все, больше бер нәрсә яханда. Хәзер йортка газ, ут һәм җылылыкны биргәннәр. Район хакимияте вәкилләре халыктан сорашкан, сөйләшүләрдән соң берәүгә дә вакытлыча яшәү урыны кирәкмәгәнлеге ачыклана. Һәлак булган ир-атның хатыны әлегә туганнарында торачак. Ярдәм таләп ителсә, кунакханәдә урыннар әзер. Кемнәрнең бүген яшәү урыны юк, монда бик пострадавшылар юк инде, шушы 2нче этажда гына аларга инде без бүген яшәргә урын бирәчәкбез. Соңра гадәттән тыш хәлләр министрлыгы вәкилләре йортта шартлау булмаган һәм бу фаҗига газ белән бәйле түгел дип аңлатты. Бүлмәдәге тәрәзә янгын вакытында югары температура сәбәпле җимерелеп төшкән дип фаразлыйлар. Халык шушы тавышны ишеткән булырга мөмкин. На тушение были поданы 2 ствола. Янгынны сүндерү өчен 2 техника кулланылды. Урында 1971 елгы ир-ат гәүдәсен таптылар. Ул фатир хуҗасы булган. Көндезге 11 тулганда утны сөндерделәр. Хәзер янгын килеп чыккан урында тикшерүчеләр эшли, барлык нечкәлекләр һәм фаҗига сәбәбе соңрак билгеле булачак. Инзилә Хусаинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.